Кадет корпуслары Россия хәрби уку йортлары арасында гомумән Россия мәгариф системасында иң мөһим звеналарның берсе. Алар илнең кораллы көчләре гаскәрләренә офицерлар әзерләүдә башлангыч баскыч булып тора. Киләчәктә ил сакчылары нинди сыйфатларга ия булырга һәм нинди әзерлек үтәргә тиеш? Актаныш районындагы кадетлар мәктәбеннән безнең чираттагы репортаж. Кәскәй авылында Советлар Союзы герое Хәсән Заманов исемен йөрткән кадет интернат мәктәбендә 135 укучы белем ала. 30 укучы әле быелгы уку елында гына кадетлар сафын тулыландырды. 4 ноябрьдә билгеләп үтеләчәк Халыклар бердәмлеге көне алдыннан Актанышта яшь кадетлар ант итте. Әлеге тантана Иман спорт комплексында узды. Шушы көннән соң укучылар инде кадетлар дип йөртелә. Это единственное место, где принимают присягу наши в районе их школ. Присягу не принимают. Это единственный большой праздник у вас, ребята. Кадетлар үзләренең хәрби әзерлеген күрсәтмә чыгышларда тәкъдим итте. Хәрби командаларны төгәл үтәү, сафта матур итеп маршта йөреп күрсәттеләр. Йөзләренә кәефнең җитдилегенә карап, бу вакыйганың гади генә түгеллеге һәркемгә ачык күренде. Үзебезнең чыгарылыш укучылар безнең военный направление буенча юлларын эзлиләр. 10-1 класска калган укучылар алар үзләренә юлларын хәрби хезмәт белән биләргә тырышалар. Безнең инде узган елда да, аларның алдагы елларда да егетләр хәрби хезмәт училищеларына, военный вузларына укырга кергә тырышып, үзләрен әзерләп, безнең мәктәптә юлларын шунда табалар. Мәктәп өчен мөһим һәм истәлекле вакыйгада кадетларның ата-аналары да катнашты. Актаныш районы башлыгы Энгел Фәттахов кадет мәктәбе коллективына укучыларга уңышлар теләп, педагогларга мактау кәгазьләрен, рәхмәт хатын тапшырды. Көріп тұрасыз, көріп тұрамыз. Елдан ел білім беруіміз сипатын көтерілі ашылған кадет мәктәбінде. Шулай болғаш, дұрыс көтерді, дұрыс бойына сұрау және физик яқтанған түгір бүгін енді барылыр. Кадет мәктәп интернатында укуда, спортта һәм хәрби дисциплиналарда аеруча тырышлык күрсәткән укучыларга кече сержант исемнәре бирелде. Үсеш ноктасы федераль проекты кадет мәктәбендә уңышлы тормышка ашырыла. Ул цифрлы һәм гуманитар профиль буенча белем бирүгә юнәлдерелгән. Программа буенча 4 квадрокоптерга, 14 кеш техникасы комплектына ия булдылар. Хочу поздравить всех Днем народного единства, который будет причастен 4 ноября, и пожелать уважения друг к другу, добра, понимания и милосердия. Кадетлар буш вакытта түгәрәкләрдә кызыксынып шөгыльләнә. Мәктәптә тынлы оркестр, дизайн түгәрәге, хореография, шахматчылар секциясе дә эшли. Фарис Мөхәммәтов, Ләйсән Газизова, Актаныш муниципаль районы мәгълүмат үзәге.